Ястү намазының ике рәкәгать сөннәте. Ястү намазының ике рәкәгать сөннәте ике кыям, ике ыркук, дүрт сәждә һәм бер кагъдадан тора. Кыям тәкбирдән соң аяк үрә тору. Ыркук бүгелү. Сәждә маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым ястү намазының ике рәкәгать сөннәтен үтәргә. Халисан лиллаһи тәгаля. Аннары кулларны күкрәк турысына күтәреп, тәкбир әйтелә. Аллаһу акбар. Уң кул сул кул өстенә, күкрәк турысына куела. Шуннан соң сәнә дуасы укыла. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. النار فاتحة سورة سقلا هم اشتنقنا آمين ديلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръанның бер сүрәсе яки үч кичкенә аяты яки бер зур аят укыла. Кул аъузу бираббил фалак من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. تكبير ايتلا اركوكا إيلا همشول وقتا اشتابقر اركوك تسبيخ ايتلا. الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркуктан тәсбих әйтеп қаумәгә тора. Қаумәдә басып торғанда тәсмиғ әйтелә. Басқан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиә Аллаһу лимән хәмидә. Rabbana wa lakal hamd. Takbir aytib sajdaga kita. 3 martaba tasbih aytila. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Takbir bilan tura ham jalsaga utura. الله أكبر جلسدان تكبير ايتب يانا سجدگا كتا. الله أكبر اكنشي سجددا دا 3 مرتبة تسبيح ايتلا. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Икенче сәждәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу акбар. Уң кул сул кул өстенә, күкрәк турысына куела. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгъузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръанның бер сүрәсе яки үч кичкене аяты яки бер зур аят укыла. Кул аъузу би раббин нас, маликин нас, илахин нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллази йувасвису фи судурин нас, миналь джиннати ван нас. Тәкбир әйтелә, ркүккә иелә, һәм шул вакытта өч тапкыр ркүк тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбар. Субхана раббиял азым. Субхана раббиял азым. Субхана раббиял азым. Ркүктән тәсбих әйтеп кавмәгә тора. Кавмәдә басып торганда тәсмиғ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиғ Аллаһу лимән хәмидә. Раббана вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәждәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбар. Субхана раббиял аъля, субхана раббиял аъля, субхана раббиял аъля. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу акбар. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәждәгә китә. Аллаһу акбар. Икенче сәждәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял аъля, субхана раббиял аъля, субхана раббиял аъля. Икенче сәждәдән соң тәкбир әйтеп Кагъдәгә утыра. Аллаһу акбар. Кагъдәдә булганда башта тәшәһхүд, аннары салават, соңыннан дуа аятын Раббана укый. Ат-тахийяту лиллахи вас-салавату ват-тайбат. Ас-саламу алейка айюхан-набий ва рахматуллахи ва баракату. Ас-саламу алейна ва аля ибадиллахи ас-салихин. Ашхаду ан ла илаха илля Аллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим. Иннака хамидум маджид. Аллаһумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим. Иннака хамидум маджид. Аллаһумма раббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва кына азабанна. Шуннан башта оң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам дуасын укып дуа кыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Аллахумма антас-салам ва минкас-салам. Табаракта я зәл-джалали вәл-икрам. Шулай итеп, ястү намазының ике рәкәгать сөннәте тәмам була.